Яз җитү белән табигать кенә түгел, куркыныч бөҗәкләр, толпаннар да уяна. Аеруча яз иртә килгән елларда аларның активлыгы иртәрәк башлана. Бу чорда табигать кочагында ял итүчеләр һәм бакчачылар өчен саклык чаралары беренче планга чыга. Яз җитү белән безнең толпаннарның уяну вакыты да иртәләргә бик мөмкин. Бу инде һава торышына карап, әгәр дә яз иртә килә икән, толпаннар да иртәрәк уяла. Толпан энцефалитыннан саклануның иң ышанычлы ысулы вакцинация. Белгечләр билгеләп үткәнчә, прививканы алдан көзге кышкы чорда ясату нәтиҗәлерәк. Иммунитет барлыкка килсен өчен вакцинация тәмамланганнан соң ким дигәндә 2 атна вакыт үтәргә тиеш. Толпан энцефалитының профилактикасы нигезендә район җирлегендә оешма предприятиеләрдә шушы табигатьтә хезмәте белән табигатьтә эшләү өчен куелган хезмәттә булса, һәм инде умартачылар, терлекчеләр, урман кисүчеләр, урманда эшләүчеләр барысы да инде менә шушы толпан энцефалитына каршы прививканы үз вакытында алу кирәк булып тора. Чөнки бу шушы авыруга каршы иммунитет барлыкка килә. Ноябрь аеннан март аена хәтле шушы вакцинаны алу кирәк. Без үзебезнең район җирлегендә эшләүчеләрнең исемлеген булдырып, хезмәтле буенча аларга инде хастаханәдә прививка ясау өчен планга куеп, һәм аларның вакцина алуын тәэмин итүне без хастаханә белән берлектә алып барабыз. Вакцина март аенда ясату аеруча уңайлы булып тора, һәм беренче вакцина алганнан соң икенчесе 1 айдан соң ясала, һәм икенче елга инде быел алганнан соң 1 елдан соң аның ревакцинациясы була, һәм ревакцинация булганнан соң инде законченный була, һәм 3 елга 1 тапкыр, 3 һәм 5 елга 1 тапкыр ревакцинация алу кирәк булып тора. Чөнки организмда шушы толпан энцефалитына каршы тиешле иммунитет барлык Прививкадан тыш шәхси гигиена кагыйдәләрендә онытырга ярамый. Урман кырларга чыкканда ябык кием кию, кайткач тәнне җентекләп тикшерү толпан тешләүдән саклануның төп шарты. Кешеләр инде урман кырларга чыккан вакытта да үзләренең шәхси гигиена кагыйдәләрен һәм инде шушы толпаннар кермәслек итеп киенүдә ул үзеңне саклау булып тора. Һәм шул ук вакытта урманнан кайтканнан соң инде бер-береңә өслектә яки тәндә кадалмаганмы, толпан профилактика максатыннан алар эшләнелә. Шулай ук инде безнең балалар ял лагерьлары һәм шул ук вакытта паркларда, кешеләр күпләп ял иткән урыннарда профилактика йөзеннән шушы толпанга каршы урман кырларда профилактик обработкалар үткәрелә, һәм инде үткәргәннән соң без аларның эффектлы үтмәвен тиешле флажоклар белән аларны карап контрольдә тотабыз. Шуңа күрә инде язгы вакытта да җәй дәвамында да бу авыруны булдырмау өчен халык үзенең сәламәтлеген алдан кайгыртсын иде, һәм шул ук вакытта саклану чараларында тиешенчә үтәсен иде. Үз сәламәтлегеңне алдан кайгырту һәм белгечләр киңәшенә колак салу язгы җәйге сезонны имин үткәрүнең нигезе. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.